Күрше кызы Хадиша шулай гадәттәгечә озак йөреп бакчада кичегеп кайтты кичә. Караңгы картаның ишетмәгән кайтканын, шуңа күрә ачмаган Хадишәгә капканы. Капкада тимер йозак. Хадиша көткән озак. Тышта кунып булмый бит, булса да гәрчә йөз ат. Ахыры кызга уй керә. Төнлә белән кем күрә? Күп тикшерми Хадиша койма аша китә. Кайтып керә йортына, кайткач бардан тыла. Тик кадакка эләгеп юбка гына йыртыла. Ул көн соң дип ямамый, аны-моны карамый, иртән китә хезмәткә, кичегергә ярамый. Әле дә кичәсен кайтып, йоклаган кырын ятып, күрше кашык эшенә чак җибәргән уятып. Менә бара ул, кара, юбка гына чайкала. Исе китеп хатын-кыз юбка карап кала. Икенче көн ни күрә, бер елыйм да бер көләм. Урам тулы хатын-кыз бар да йөргән юбкадан. Күршен теккәнче, мода дип көн үткәнче, бар да йөргән юбкасын бот төбенә җиткәнче. Эй, Хадиша, Хадиша, кичегеп кайтып кичә, нинди эшкә чалдың? Яңа мода чыгардың. Кызлар, төнлә йөрмәгез, коймадан сикермәгез. Тагын әллә ни йөртеп, мода дигән күрмәгез. Рәхмәт.